Бу авыл кызларында шиккән сөлгеләрне беренче килгән батырга түгел, соңгы килгән җайдакка бирү гадәте бар. Шушы авылда бер төркем кешеләр кайнаналарыннан аерылып чыгып, котылдык дигән урамда яшәп яталар. Бу авыл халкы гомер-гомергә чабата түгел, кәгазь башмак кигән. Бу авылда гармуннарга ушама тагу гадәте бар. Әйтик, шуларның берсе Малина. Бүген без Урта Балтайда. Бу атнада тәгәрмәшкә менә ни ияреп кайтты. Тәгәрмәш Кытайда сәйер атамалы урамнарны үзебез урап кайттык. Мен үзем Кытай урамында туып үскәнмен. Ник Кытай урамы дисезме? Чөнки Кара урман уртасында кызыл әтәч утыра. Кагына да сугына, канатыннан кан тама. Балан җыю сезоны ачык дип игълан ителә. Һәм бу янып торган җимештән икәүләп авыз иттек. Мин синең белән инде 10 елдан артык таныш булган хәлдә дә синең баланнан өчпешмак, пирог, бәлеш пешергәнеңне белми идем. Бу ни дигән сүз? Апас ягында бардыр бер авыл, Урта Балтай диләр. Җырлаганда көй өчен күпере җырлай диләр. Басманың осталыгын без дә ишеттек. Җәен дә кышын да авыл халкын ах иттерә. Хәтта кишегәннәрнең күз явын ала торган гөлбакчага без дә хузурландык. Даже чигәннәр, алар бит инде каяда җылы якта була. Шул кешеләр дә килеп хәйран калалар. Хыялларны тормышка ашыручы хишмә бар. Бардык, күрдек, теләп тә теләдек. Тирә-юнның иң изге чишмәләрнең берсе Кыр чишмәсе дип аталган чишмәгә килеп җиттек. Чүмеч түгел, тустаган диләр монда. Аның белән ни эшләп була? Шушында сынап карадык. Шәкешергә кирәк чишмә суы белән. Тустаганнар белән. Тустаганнар белән. Хәзер татып карыйбыз. Татыйбыз. Менә шулай җыйнаулашып күптән көткән кунактай каршы алды безне Урта Балтай халкы. Шәшәккә күмелгән мәдәният йортының ишек алдында өздереп гармун моңы яңгырый. Бу авыл халкы моңның тәмен белә булып чыкты. Хәсән абый авылның күрке ул. Әнә ничә хатын-кыз саклап йөри үзен. Гармунда да оста уйный, комбайн иярләү дигәндә дә тиңнәр юк аңа. Хәсән абай, бүләк иткәчтән бит әле үзеңнең бер исем куштың, шул исемен дә әйтеп кит әле. Малина мәле? Малина була шул. Малина? Малина дип исем куштанарга. Хәсән абай, нишләп татарча кура җиләге дип кушмадыгыз? Урысча Малина булды әле ул. Бөтен халык аңласын дип шулай әйттем мин аны. Менә монда барыняны аңлатыл. Барыня Малина дип куйды. Менә монда барыня дип язылган. Хәсән абай шундый шаян ул безнең. Шулай. Хәсән абай бер-ике сүз әйтеп кит инде. Мен инде 7 яшыннан гармунга өйрәндем ие. Әле 78 яшь булса да уйнасы килеп тора. Авылда шушылай гармун уйнашылар күп булса ие, авылыбыз һәр вакытта да мәдәниятлы, шушындый культурлы булса ие. Әле безнең Хәсән абыйбыз бик зур бүләк алды. Тассының 100 еллыгы дигән медаль белән бүләкләнеп китте. Сөйләп кит инде Хәсән абый. Авылдан бер үзе алдынгы комбайнерыбыз ул безнең. Бәхтем булды инде шәтәсен, шулай кәри килгәндер. Эшләгәнегезне күргәннәр, белгәннәр. Эшләгәнне күргәнне белгәннәр, рәхмәт. Татарстанны яратасыздыр инде, име шундый бүләккә лаек булгач. Татарстаныбызны гомер буе жараттык. Әле Аллаһ бирсә тагы да жаратып шулай гомерләрне бирсә жаратып яшәргә булсын ие. Ян ушаклар кабына сүрелгән күңелләрдә, апасны сагынам дисен, кайтмыйсың күрергә дә. Йөрәк ямеле апасы ягы, өскергә булган чакта, читкә китсә йөрәк яна, күңелләр туган якта. Йөрәк ямеле апасы ягы, өскергә булган чакта, читкә китсә йөрәк яна, күңелләр туган якта. Безнең Урта Балтай авылында барлыгы 7 урам бар. Безнең Урта Балтай халкы бик шаян. Авыл җирлеге кенәгәләрендә бер төрле исем булса, халык телендә икенче төрле.
Мәсәлән, мен үзем Қытай урамында туып үскәнмен. Ник Қытай урамы дисезме? Чөнки бу урамда бик күп балалар үскән идек. Ә ул документта яшьләр урамы. Элек безнең күрше авылдан Кадирия апа китапханәче булган. Анарга халык саны алырга чыгаргачтан, бу безнең урамга кергәндә, "Бау җаным, монда балаларны язып бетереп булмый. Бу Кытай урамы" дигән. Менә шу Кадирия ападан соң Кытай урамы булып калдык. Ә без үзебездә хәзер яшьләр урамы, Кыр урамы димебез, аптыраганнар урамы, Кытай урамы балалары. Менә шулай итеп яшәп ятабыз без үзебезчә сөйләшеп. Халык теленә кергәндә якынрак кебек миңа. Без үзебезнең дә менә WhatsApp-ларда бит инде аралашабыз. Мин үзем белән үскән яшьләрне инде җидем. Кытай урамы дип исем ачтык чатка. Аннан соң яңа 2 урам барлыкка килде. Аның берсесе Кытылдык урамы. Чөнки андагы яшьләр кайнатадан кытылып чыкканга күрә Кытылдык урамы. Булай яңа урам дип атала. Ә мин үзем хәзер тора торган урамның исеме Аптыраганнар урамы. Чөнки без бер генә балалар кайберләр инде Аптыраганнан йорт салганга күрә халык анарга Аптыраганнар урамы дип кушты. Документта Кыр урамы. Луиза менә шул кадәр бик эротик рәвештә кабау бу баланны. Бу җәй бик уңдырышлы булды. Без бал айырттык, бәрәңге алдык. Инде хәзер балан җыю сезоны да килеп җитә һәм без билгеле бу өмәдән читтә кала алмадык. Шундый тәлгәш баланнар күрәсезме монда? Сезнең балачагың белән бәйлеме берән дип хәтирә бармы? Мин хәтерлим, әби баланнан бәлеш пешерә иде. Әйе. Балан пирогымы, балан бәлешеме, ләкин минем аңа бик исем китмәде. Аллага шөкер, ул аңа шикәр өстигә, шикәр өстегән очракта әле ашап була иде ул. Минем бар иде җырак түтием. Һәм ул шундый тәмле итеп балан пирогы пешерә иде. Ул пешергән балан пирогы беркемнекедән белән тимләшә алмый иде. Ул аны шундый менә тулы менә шундый итеп баланнарны салып шундый пешерә иде. Һәм гомере буе шул пирогны Луиза балан пирогы ярата дип, Луиза кайтырга дип гел әзерләп пешерә иде. Менә балан күргәчтә мин һәрвакыт җырак түтиемне искә төшерәм. Сафиннар гаиләсендә техникага караш үтә нәзакәтле. Кеше генә түгел, тимер ат та кадер-хөрмәт, наз ярата икән. Шәйхелислам абый безгә моны тәфсилләп аңлатты. Үз куллары белән тракторына тимердән бик күп төрле кирәк-ярак ясый ул. Үзенә дә кызык, авыл халкы да моннан файда күрә. Шәйхелислам абый, бу тракторны яратасызмы? Яратабыз инде, яратмыйча. Бу сезнең инде нишәнче мәхәббәт? Нишәнче? Кем белгән нишәнче? Беренчедеме, икенчеме? Тракторны үзегез ничек карыйсыз аны? Никадәр яшь майларны алыштырасыз, запчастлар? Алыштырабыз инде, атылса, запчастлар итеп алыштырабыз. Никадәр яшь атыласың мәхәббәтегез? Атылмый инде алай юк та. Шәйхелислам абый, менә бармак бүгеп әйтә аласызбы? Үз кулларыгыз белән менә бу арбадан калатагы нәрсә ясаганыгыз бар? Ясаганы. Капатыл бәрәң. Капатыл тагы. Берәү. Сажалка ясадым үзем. Икәү. Сабан ясадым инде. Өчәү. Анда культиваторлар бар инсанда бак. Менә саный башласаң әле бармакта җитмәй. Шәйхелислам абый, менә бу әйберләрне үз куллары белән ясау нәрсәдән килә? Киютә кыйммәтрәк булгангамы, әллә менә кызык өченме? Кызык өчен инде үзеңә бер шөгыль. Әгәр дә кибеттән алсаң кыйбатрак чыгамы? Кыйбат булмыйча инде. Айва. Ярыш кызы, майдан кызы, йөрәкләр йөрәккә кага. Ат чапышы, хис дулкыны, атып ата, бүләк ала, нурга күмеп майдан бүген. Балкый җиңеп кояшы, җиңүчегә иң зур бүләк, кызларның күз карашы. Зәйтүнә апаның шиккән сөлгеләре ат ярышында соңгы булып килгән җайдакка бүләк. Аның тормыш фәлсәфәсе шундый. Беренче булганны кем дә күтәреп ала ул. Ә менә син җиңелгәнне зурлый бел. Бу күркәм гадәт инде Урта Балтайның елдан-ел кабатлана торган традициясе дисәң дә була. Күптәннән шигәм инде мин сабан туйларында аттан килгән атларга бирәдерем инде. Хәзер дә күләнәм шулай. Ә нигә арттан килгән атларга? Арттан килгән, алдан килгән кеше бит инде ул кичлерәк була. Арттан килгән инде ул кеш белән, дарман белән килә. Арттан килгәннәр үпкәләп калмасын, бурлыгып калмасын өчен аларга сез тапшырасыз. Аларга мин тапшырам, шулай тапшырам.
Yılda şigəsiz misilgilerini? Yılda şigederim, hadi silegeydim, indi ılgaydım. Mana bu bir sülgünü şigerge ko'pmi vaqt ketadi? O'zingiz ko'pmi shigasiz? O indi özünden keledir bilmeyim. Ol 2-3 günde de bitti, ayda yılga da kete sussan. Mana şu tırışlık bilen indi. Bizaklarin qo'yan nishik o'ylab topasiz? Toburga men yok köşürmeden olan menen şapmaklap şik menen bu bitin şapmaklap şikken. O'zing bolandan bellashga pirog pishirasizmi sen? Pişire bilem, lakin meniki anda kelip çıkmayın. Meniki başka türlü bola. Ol bitinde bilgili fakt. İki xатын kız bir kuxnyada bir türlü aş pişirseler, ol bir türlü kelip çıkmayı degan fakt. Lakin men sening bilan endi 10 yildan ortiq tanish bo'lgan holda sening bolandan ish pishmoq pirog belish pishirganingni bilmaydim. Bu ne degan so'z? Bu bizga Gülnazirem ikövlep hazır jırlı balan jeyip qaytırga kerak degan so'z. Qaytqaş pirogini pishirerga. Biz ise aytırga kerak, baribir nindi tem bor, emi? U qadar bil osha tugul. Şeynerlik. Hem tağın balan minde bala şağımdan Beyram ansambl şırından Xaniye'nin jırı bilen assotsiasiya uyatda. Nindi jırсын hala? Balan degan jırı baranın. Qara hazır jırlay almayım indi esga tushirib, ularni qizi bilan jırlaydi, dürüst xatirlasam. Mana shu jırmı? Şu deymi? Münevit. Yaşasın montaj. Halin nişe kibitim rubrikasına da kelip jetdik. Bugün birimiz Halin Il riz degan kibitning. Lakin kibitin o'zine kirgan şey qora qizlar. Ko'zim shalindi tatarcha o'zimizning To'qay tilida yozilgan bildiruv. Maktab yaxshilar sota degan so'g'anning kilosi 25 so'm. Borosh 30 so'm. Ham yozilgan administratsiya. Administratsiyasini o'rischa yozganlar. Yaransız yanlış tuguleydi. No, bunda nersesi ko'ngilni ko'tarib, maktab shulay ettirib o'zining qishqa tuljiyon ko'rsatadi. Senlermisiz? Senmisiz? Sizning ismingiz nechik? Güzel hanım, mana ipi ko'pmi turadi sizda? İpi bizde 29 so'm. 29 so'm qaysisi? Rayon ipi. Rayon ipi hansı qaysisi ko'rsatingiz ara? Bunisi qo'yishdan keyin. Bunisi qo'yish ipiymi? Tag'in nindi ipilaringiz bor? Buncha bo'lgan ipilar ezeydi. Batonlar ko'pmi turadi? Batonlar 29 so'm. 29 so'm barisida-mi? Mana bu tugarak ipi, u nindi ipi? Tugarak ipi, ipi бездрожжевый deyip atala. Hozir bek populyar emas shu pressiz. Bananın kilosu ko'pmi turadi? Bizning eng aktual rizqi. Banan 75 so'm. 75 so'm. Bunda qiymat turadimi? Mana sütlar, shishasi 70 so'm turadimi? Bu sizga bu alabuğa sütü yog'ishmasam. Mana bu sırlar qo'yan kile? Qozonliqlar. Eng qiymati ko'pmi turadi? 510 so'm. Ana olushi bormisan? Qozonliqlar. Qozonliqlar. Eng qiymati nindi beyadan? 540 so'm qo'ydili u bizning. Mana Cherkezovskiy. Anasını da alalarıyım. Hemen bu kibitten anlamışa alınır kalgan eybirler hemen yok ahırısıyım. Bütün dersi alınır. Qara ko'pmi saatlar bunda? Sizda saatlar shul qadar neymi? Siz saatlarni shul qadar qirilib olamiz sizda xalq. Bolalar Vaqtning neyin beyasin bilalarında olaysa. Xotin qizlar uchun har vaqtda yaşasın. Cennet bulurday. Xotin qizlar uchun cennet pishmog'i bo'ymi? Yo'nlarga da, sevinirga da, bütün narsani ishlarga kerak var. Yo'q, anda usta yigitlarniki qora. Mana bu xotin qizlarga ostaga kishtalar berilgan, yigitlarniki mana usti. Yigitlar turunda da unutmaganlar bit. Yo'q, ularni podsho kabi tev kishtaga qo'yganlar. Qul Sharif masjidi surati tushirilgan Kalendarlar. Kalendar. Onun beyesi 15 so'm. Bunda 15 so'mlardan to'g'ri mensa ko'pmi? 50 so'm turadi. Shoyat musulmon kalendari 21-yilga bor. 90. Qara mana Qul Sharif masjidini bekoratalarmi? Hammana baxtlilar kalendari bor. Mahmud Hazrat Sharafiddin. Mana bolalar uchun kitoblar bor, qara. Стихи о животных, песенки колыбельные. Они что татарчалар yo'q ekan? Mening g'ajablantirgan bir shu kibitda bilasizmi narsa bo'ldi. Mana bunda yo'l tutamiz, bunda bankomat bor. Akbars bankomat. Shunisi g'ajab bo'ldi. 50 yetmasa ishlaydi hali u. Bizning tag'in mana
Телегибез бар иде. Җирле продукцияны авыз итеп карарга. Хәзер без аны сатып алабыз, авыз итеп кенә карамыйбыз. Иң тәмле ипине безгә. Әйдәгез шуны алып. Бар. Менә. 29 сум тора дидегез, әйбәт сез аны. 29 сум. Хәзер без аны чыгабыз, авыз итеп карыйбыз, һәм безнең бәябезне чыгарабыз. Бу не апасының үзеннән кайткан ипиеме? Кетер килеп тора. Яңа чыкты кибеттән. Инде хәтта маскаларны салырга унытканбыз, әйме? Әйе. Чөнки маска белән ашап булмас. Алдык без апас ипиен, кибеттән әллә ни ерак китмичә генә хәзер менә кара ипи, моны кара дип әйтү дөрес буламы? Ну, мен кара дип алдың инде, хәшиннән карыйбыз инде, карам. Традиция буенча, Без хәзер авыз итәбез, апас ипиен. Мин беренче булып калам традиция буенча. Шунда рәхәт була иде. Бала чакта ипи алырга барасың кибеткә, әйме? Һәм кайтып җиткәнче шул ипинең кыерчыгын ашап бетерәсең. Мен хәтерлим, без әле Шупай авылында торганда, минем әни пекарняда эшли иде. Шуңа күрә без гомумән ипидән üzülмәдек, әйме? Кайвакыт көтәргә барасың, юл үтә иде пекарня аша. Менә шушында әниң әле җитмәсә эшләсә, керәсең, шул китердәп торган кайнар ипине авыз итеп рәхәтләнеп ашыйсың, әйме? Менә хәзер уйлыйсың да, теге вакытта бала чакта ул инде гәрәти бер кебек туелган, әйме? Хәзер ул шуннан да бер ләззәтле, бер шундый кадерле мизгел булып истә калган. Кыскасы безнең бала чакка кайтулар көне. Корырак бераз. Шикелле. Безнең бит моны без дрожжевой дитләр. Әйе. Шулай булырга тиешме? Әйе, шулай булырга тиеш. Гафу итегез, әйме, әйтелсә дә, уң кул белән ашарга кирәк дип ипине, ләкин минем уң кулда камера, шуңа күрә мин бигайбә сул кул белән. Әйдә мин сине уң кулыңнан алып башлыйм. Һәм ой моны кайтарам. Син миңа сул кул белән каптыр инде алайса. Менә хәзер Урта Балтай авылында йөри торгач килеп җиттек Пәси бабай чишмәсенә. Дөрес әйтәмме? Бик дөрес. Әйе. Без инде хәзер шундый традициягә кирип калдык. Кайсы гына авылга килсәк тә, без шушы авыл чишмәсенең суын татып карыйбыз. Гадәттә инде Һәм ул чишмә суының тәме нинди икәнлеген гадәттә сезгә дә сүрәтләп күрсәтергә омтылабыз. Хәзер менә без якынрак киләбез шушы чишмәгә, инде әзерләп куйганнар. Бу якларда сезнең Азат абый ничек дип атыйлар? Безнең якларда мәсәлән шушы әйберне Шумыш дип атыйлар, әйе. Сездә ничек дип атыйлар? Бездә тустыган диләр. Тустыган. Әйе. Хәзер шушы тустыганны алабыз, әйме? Һәм иеләбез. Монда әле күрәсезме? Азат абый, минем иеләргә буем бик җитеп бетмәс ахрысы. Мин инде сезнең ярдәмгә ышанам. Үзем алып бирәм. Бисмиллаһ әйтеп. Рәхмәт ясам. Минем шөкер, әле кулым озын, шуңа күрә мин инде үзем үрелеп алдым. Суны чисталган кешеләр, суны инде. Әйе, менә. Хәзер күрсәтәбез. Бу суда көмеш күп диделәр. Әйе, көмеш кебек чиста, көмеш кебек файдалы һәм бөтен нәрсәсе көмеш кебек диделәр. Бер уңайдан минем көмеш кыңгырау газетасына сәлам юлыйсым килә. Көмеш сүзе дигән булгач. Авыз итәбезме? Әйе, авыз итеп кара. Башта юк, традиция буенча инде менә бай чәкешергә кирәктер чишмә суы белән. Тустаганнар белән. Тустаганнар белән. Хәзер ул татып карыйбыз. Татыйбыз. Шундый салкын икән, әйме? Мин нишләп тора бunda су ачык булгач бу кадәр салкындыр дип уйламаган идем аны. Чишмә суы чыгып тора бит. Соңгы тапкырларда без авыз итеп караган Кырымга баргач, чишмәне, әйе. Кырымның Бөек Үзәнбаш чишмәсе суын инде хәзер менә Урта Балтай суыннан татып карыйбыз. Бик татлы бу чишмәнең. Суы баллы, тәмле шундый бар. Сәгатьтә ишеп караганда я таш тәме килә дия, я ямык тәме килә иде. Монда андый тәм юк. Монда ниндидер баллы тәм бар. Дөрестән дә суы бик тәмле ишеп туеп булмаймы? Һәм шифалы да. Әйе, менә шифалы да диләр. Менә карабыз инде шифасы ни рәвешле бездә чагылыр микән? Әле бу безнең беренче чишмәбез генә Балтайдагы. Безгә әле тагын чишмәләрне күрсәтергә вәгъдә иттеләр. Шуңа күрә тустаганнарны ярап алып куймыйк. Бу кизәгүн тарихы бик күптәнгә барганга китә инде. Безгә килеп ирешкән мәгълүматлар буенча монда булгандыр качандыр Фәсхи бабай дигән кеше яшәгән. Шушы тигәдә нигезе булган каядыр инде, һәм аның булган дип Пәсисенең малае менә бу кизә аның исеменә багышланган дип әйтәләр инде. Безгә килеп ирешкән буенча. Бу кизләү инде бик күптәннән мин башына баяны бик күптәннән бу кизләү инде элек монда кеше бик күп җыри иде. Шушы авылда үсеп, шушы чишмәнең суын эчкән кешеләр хәзер
Кайткач килеп, бераз йотым суын кабый мәлдеп килеп китәләр. Менә безнең артта ул Пәси бабайның тавы инде. Пәсхеттин бабайның тавы, ул тоже Пәси бабай тавы дип йөри инде, Пәси тавы. Шушы тирәдә авылның батыр көрәшчесе, Бөек Ватан сугышы герое Рем Абзаловның истәлек билгесе тора. Низамовлар гаиләсенең саваплы эше бу. Рем Абзалов 1914 елда шушы нигездә туып, 1930 елга кадәр монда яшәгән. Мәктәптә аның исемен йөртә. Батыр авылдашлары турындагы истәлек һәр авыл кешесенең күңеле түрендә. Җиңүнең как раз 70 еллык юбилее 9 май көнне монда делегат циклда 5-6 кешедән торган. Анда Аусойты безнең апостан кешеләр бар, и тагын бер кеше кунак кешеләр бар. Монда мен ул көнне бәйрәм көнне идеям, юқоры бу кеше эшләп икән монда дип. Алар киттеләр. Аннан икенче көнне авылыбызның карт кешеләр ямап килде монда бер кеше белән, алар монда башланып агач тоттылар. Шулар дип язганнар иде. Но җакыры булды, алар китмәде. Нарьябдан страшным янымда нәрсә ни гала эшләр дип. Менә бу ямабының ди туган нигезе ди. Сөннәт яманың нигезе туган монда сартына бар. Ул түгелмәгән да түгел ансаң туган гына ди. Тип нигезаң шушында иде ди. Шунда конечно минем җөрәгем сәкенеп куйды, бик кыен булды. Шушы Рим абый сугыш вакытында герой булган, безгә шундый китергән кешегә туган нигезендә бер нинди нәрсә булмаганлыкка. Шуннан соң без семья белән яшьтек тә, шуны эшләргә уйлап куйдык. Икенче елга 9 майга бездән 2016-га өлгермәдек. Монда бик суя. Ул 15-нче июньгә бездән эшләп ачып куйдык ишулар менә. Гөлназирам. Әйе. Мен традиционный саңа балан каптырмасам, халык моны аңламаячак. Тукта син каптырганы башка төрле тәмгә ия әле. Татлы дигән. Минемчә бу хәтта синең авызыңнан капкан балан кура җиләгеннән дә татлырак булып чыкты. Менә бит. Шуңа күрә әйтәм бит Луизаның белбелтегемнең кулына ашыгырга тырышыгыз. Ашарга. Дәвам итәбез. Яшәсен монтаж. Расих абыйның ишек алдыннан күз дә алып булмый. Ялгыз торнаны да, горур бөркетне дә, шаян макмайны да сыйдырган бу бакча. Кичкенә генә зоопарк мин сиңа әйтим. Җәнлекләр арасында әнә гашык парларны да күреп була. Расих абый чәчәк гөлләр белән генә түгел, тимер тымыр белән дә уртак тел таба белә. Үз куллары белән инде әллә ничә трактор җыйган. Урта Балтайда гел Кулибиннар гына яшиме әллә дип гаҗәпләндек. Бала чакта мин ата-анасы үскән кеше һәр вакытта матурлыкка омтылдым. Һәм шул матурлыкны үз куллары белән булдырырга тырыштым. Менә шундый уйлар килә кай вакытта, менә уйлап куйдым инде чәчәкләр утырып торга. Һәм тормышка җайлашырга. Ничек матуррак була, ничек кешеләрне җәлеп итеп була. Һәм шунардан үзең ләззәт алып киләчәктә алдагы тормышыңны планлар өчен. Яшь туктыйлармы сезнең капка төбендә? Бик тә күп. Җәй көне бик тә күп. Даже шигәннәр, алар бит инде каядыр җылы якта була. Шул кешеләр дә килеп хәйран калалар. Ничек инде сездә менә бу паласада шундый гүзәллекне булдырып була дип. Шигәннәр йөриме һаман авылларда? Алар әйбер сатып бирәләр күбрәк. Казмамыгыз җыялар, иске мендәрләр җыялар. Аннары тегендә эшкәртәләр үзебезгә китереп саталар. Кыш көне мин менә шунда кар бабай бу ягына кар кызы ясап куям. Һәм бүтән ине решеткә башларын, вообще кыйыкларын бүтәнсен гирләндерәм безим. Ул үзенә күрә ис китмә була. Монда мин генә түгел, монда без бүтәнебез менә бу баштагы кешеләр матурлыйбыз. Менә шуларның матурлыкларын күрергә минем тормыш иптәшем моннан 20 ел элек билди. Менә мин бу өйдә инде ялгыз гына яшим. Ялгыз кешегә һәр вакытта матурлык кирәк. Истәлекләргә караганда, Урта Балтай авылына Казан ханлыгы җимерелгәннән соң Балтай исемле кеше килеп утыра. 1820-1830 елларга кадәр авылга яңа килеп утырган кешеләрнең исемнәрен мәчет манарасындагы зур юкә агачка пычак белән чукып язып барганнар. Бу авылдан лашман хезмәтенә китүчеләр күп булган. Шушы сезнең алдыгызда тора торган менә бу матур альбом кулдан эшләнгән.
Шушы искиткеч альбом, аның башынан караган вакытта монда ветераннар да бар, монда беренче трактористлар да бар. Монда нәрсә генә юк. Моны Сөләйманов Сәйяр абый эшләгән. Ул шушы клубта узак еллар художник булып, рәссамчы булып эшләде. Һәрбер фотографияны үз кулы белән эшләп, үзе ясап. Менә сез бүген кунакта булган Расих абый 67нче елда. Расих абый 1967 елда иске ел булган һәм кем кайсыдыр бер бала яңа ел. Яңа ел булган булса, Марат Хамидуллин Марат, мен буларны хәтерлим әле. Гүзәл Татарстаныбызның 100 еллыгына менә шушы кулдан эшләнгән рәсем. Бу шәхесләр шушы җирдә яшәп, шушы авылда яшәп, алар безнең республикада авылыбызны, районыбызны таныткан кешеләр. Менә монда сезгә таныш булган Әлфинур Хисамина әйтеп китәсе кирәк. Күчтәнештән шулай бит. Бусы Нурия, аның сеңлесе. Шулай ук безнең Рәмис, менә Яңа гасырның Ульяновскадагы филиалында ул генеральный директор булып эшли. Мәктәп директорлары, авыл советы председательләре, партком председательләре. Менә бу рәсемдә үзебезнең авылыбызны үсеше өчен, тарихы өчен керткән кешеләр, шәхесләр. Безнең Раиләдә бар хәтта. Әйе, үзең Сабирова Раилә, без журналист Сабирова Раилә. Бәлкем тагын кемнәрне танышларны таба аласыздыр әле сез, шулай бит. Һәр авылның тарихын үзендә саклый торган аяклы энциклопедиясе бар. Урта Балтайда мондый кеше Алсу апа Нуруллина. Ул безгә авыл тарихында сөйләде, музейга алып кирип, вакыт буйлап та сәяхәт иттерде. Бу музейда хәтта мәдәният министрының да булганы бар икән. Аның култамгасы белән янәшә без дә тәэсирләребезне теркәп калдырдык. Бу кагаз башмак. Ни өчен кирәктер дигән фикер туадыр инде сезнең, шулай бит. Безнең Урта Балтай авылы бик кызыклы тарихка ия. Монда Иван Грозный заманында чукындыру периоды башлана бит инде. Шул вакытта бик күп татарлар төрле җирләргә таралалар. Качып, менә шул вакытта безнең бу территория, Балтай территориясе урман белән капланган була. Имеш, менә монда бу территорияда безнең Балтайлар беренче булып, бөтен тирә-юньдә кушкапка бәйрәме оештырганнар. Ишеткәнегез бармы кушкапка? Ул Сабан туе. Шушы кушкапкага атлар җигеп, тирә-юньнән бөтен халык җыелган. Ишәр көн сыралар куеп, кәмитләр әйләндереп, зәлиделәр оештырып, кичке уеннар оештырып, алар Сабан туе үткәрә торган булганнар. Кушкапкага барганда, атка утырып, бер аякларына кагаз башмак кигәннәр, чабаталы аякларын арбага яшергәннәр. Менә шуннан соң Балтайларга кагаз башмаклар дип исем кушып калдырганнар. Кагаз, чөнки алар менә ничек дип әйтергә кирәк инде, күбрәк матурлыкны күрсәтү өчен матурлыкны яратканнар. Аларның мөмкинлеге юк, кагазда булса да шуны күрсәтергә яратканнар дип аңлыйм инде мин үзем. Поезы белән Алсу апа музейда тарих чоңгылына шумган арада biz авылның тагын бер матур урынына килдек. Лилия ханым белән бу асылмалы күпер. Безнең колхоз рәисе булып, Салахов Мәхмүд Миңнуллович эшләтте буны. Алдан әнә тегендә кичкенә генә басма бар иде. Бу якта безнең балалар бакчасы бар иде. Элек менә шул кичкенә генә бер яклы гына басмадан без балалар бакчасына чыгып йөри идек. Ул бик каты куркыныч иде. Вакытлы чагына иде. Яз көннәренә ул булмый иде. Менә хәзер матур иттереп ясаганнар иде. 80-70 ничәләрдән төгәл елларын хәтерләмим инде. Менә Расих абыйлар, авылның сварщиклары бөтенесе эшләгәннәр иде. Мин шушы якка килен булып төштем. 10 ел буе шушы басмадан чыгып йөрдем. Бу басма миңа бик тә каты якын. Мин иктибар итим, безнең аяк менә астыбыздан нидер су үтә. Бу елгамы, су буемы ничек дип атала? Бу Ширмшән елгасы дип атала. Бу елга безнең Каргалыдан ук агып килә. Менә бу басма килгән кешеләрне бик каты гаҗәпләндерә. Без инде ияләшкәнгә күрәдер инде гаҗәпләнәләр бу басмага. Бик матур бит. Мин иктибар иттем, бу шулкая шыгыр килеп тора бу басма. Ниндидер бер төнлә моннан узганда бик куркынычлар инде, име? Менә шушындый шыгыр тавыш килгәндә, моннан төнлә кеше йөрими соң? Йөриләр. Без инде иләшкәнгә куркмыйбыз без моннан. Уйламыйча чыгабыз, куркмыйбыз.
Урта Балтайда 20ләп шишмә куе бар дип сөйләделәр безгә. Һәр кайсының суын татып карый алмасак та, иң-иңнәрен йөреп чыктык, суларын гадәт буенча дегустацияләп карадык. Берсенең түбәсенә хәтта самавыр да менгереп куйганнар. Тагын шуңа игътибар иттек, шишмә суын авыз итәр өчен дистәләгән чүмеч, ягъни мондагыча әйтсәк, тустаганнар элеп куйганнар. Тәмле, шифалы гына түгел, хикмәтле дә мондагы шишмәләр. Менә шушы тау башында Газиз бабай яшәгән дип сөйлиләр. Ул аскарак төшеп, шишмәгә бөтен халыклар да уңайлы булсын аларга дип, менә шушындай матур итеп йөрүмнәр ясап, дип әйтәләр инде риваятләрдә. Газиз шишмәсен ачканнар. Бик матур шишмә, әйләнә-тирәне карап торалар монда бөтен халык, күршеләр, менә монда яшәүче кешеләр. Минем үземнең фикерем булганча, менә әйләнә-тирәдәге шишмәләр барса матур. Ә менә бу Газиз шишмәсе аеруча чисталыгы белән, үзенең матурлыгы белән, үзенең күркәмлеге белән аерылып тора. Әйдәгез, менә эштән кереп бабай шишмәсенә рәхим итегез. Рәхмәт. Авыз итегез сулардан. Кыргыз. Менә безнең бу шишмәбез нинди матур, карагыз әле сез аларның. Идәннәрен сап-сары итеп, шушлай итеп, кешеләр юып тора бит, карап торалар аны. Һәрбер кеше үзләренә ният итеп әйтеп куялар, миндә килеп неләр, сөлгеләр, тустаганнар куялар. Суларын эчеп карагыз әле, бик кат. Субханалла дип эчегез. Шишмә суын субханалла дип. Чигрәк хис кичерүчеләр кызлар. Субханалла. Бу әйбәт калмысын. Бу бит тавасыннан чыгар, шуңа күрә үлән тәмнәре килә. Әйе, тавасыннан чыга торган шишмә. Менә егетләр, кызлар, без авылыбызның шушы тирә-юньнең иң изге шишмәләренең берсе Кыр шишмәсе дип аталган шишмәгә килеп җиттек. Ни өчен аның исеме Кыр шишмәсе дип атала? Чөнки ул япа-ял менә шушы ялгыз кырда. Ул таудан да төшми, ул кырда урнашкан. Кайдан килеп чыккан бу Кыр шишмәсе? Моның суы элек-электән инде иң минералларга бай, хәтта моның составында көмеш тә бар дип әйтәләр. Без үзебезнең укучыларыбыз белән, мәктәп укучылары белән тикшереп карадык аны, ләкин бөтен нәрсәне тикшереп булмый инде, санэпидстанция ярдәме белән күпме тикшерә алдык, шуның кадәренә тикшердек. Бу урыннарда кайдан булган? Менә Пугачев заманында Пугачев үзенең шундай риваят җыри, үзенең гаскәре белән Казанга таба барган вакытта юл синен шосседан зур таш юллар үтә, хәзерге асфальт юлдан түгел, истәрек таш юл була иде. Шуннан дәүләт гаскәре моны каршы алып, Пугачевны кулга алалар һәм гаскәр тармар ителә. Шул вакытта качып калган өлешләрем, бу җирләр бөтен җир кайынлык була. Менә бу чыкыр Кайынсар дип атала. Менә бу чыкыр истә менә торган чыкыр, без шуның беләскә менә без урманга таба. Шушы кайынлыкны кисеп алар, монда землянка ясыйлар. Һәм шушы җирдә тупланып калалар. Монда килеп намазлар укыйлар, теләкләр телиләр. Изге шишмә дигән исем юкка гына кирмәгәндер. Кабул була. И элекке вакытта радиаторларга суны шушыннан алып килеп сала торган булганнар машиналарның. Теге ниләрне чистартыр өчен радиаторны. Хәзер бит инде дистиллированный сулар салалар, име? Элек менә шушыннан алганнар. Чыннан да без үзем алганым бар суны. Халиса апа әйткәнчә, авыл кизләвеннән дә, зират кизләвеннән дә алганыбыз бар. Авыл кизләвеннән Түбән Балтайның теге ягына Чирмешәннең шул як кире ягына төшкән шишмәдән алганым бар. Менә моннан килеп алабыз. Ачыклар белән менә шушы машиналы кебек килгән кебек. Бер дә утыртмый. Утырым да утыртмый. Эшәргә дә башка төрле. Аның субханалла машалла дип кенә әйтергә кушалар инде. Чөнки суы искиткеч субханалла машалла. Менә үзегездә татып карагыз әле, сез бит шишмә суларын татып карарга бик яратабыз дисез. Шишмә суын авыз итәр алдыннан утырып теләк теләргә кирәк диделәр. Утырып уйлый башлаган идек. Теләкләребез шактый күп булып чыкты. Барысын да барлап чыгар өчен вакыт кирәк икән. Хәзер инде шуларның тормышка ашасын көтәсе калды. Әгәр заказ үтәлеп бетмәсә, янидер теләргә онытканбыз икән, Урта Балтайга яңа бер кайтып килербез дип сүз куештык. Урта Балтай безне нәрсәгә өйрәтте? Татар авылында яшәп тә үзеңне Кытайда сыман хис итеп булуын тоемладык. Ярышта соңгы булып килсәң дә, бүләк белән кайтып китәргә мөмкин икәнлеген белдек. Шүпрә салмаган очракта ипинең бераз гына кырырак була алуын мыекка чырнап куйдык. Матурлыкның дөньяны да, ирләрне дә коткара алуы турындагы хакыйкатьне амбар дәфтәренә әйбәт итеп теркәдек. Сез безне нәрсәгә өйрәтергә телисез? Һәм кая чакырасыз? Комментарийларда языгыз. Безнең Тәгәрмәч Тәгәрәвен дәвам итә.